Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбыр темалар турында. Премьералар яңа театрда, укыту яңа мәктәптә, Яршолда мастеровые рус драма театры һәм белем бирү учреждениесе өчен бина төзелеше тәмамланып килә. Бинаның һәм кабинетларның техник торышын, янгын куркынычсызлыгы таләпләрен тикшерәчәкләр. Яршолда белем бирү учреждениеләрен яңа уку елына кабул итү дәвам итә. COVID-19 аурулары статистикасы, вакцинация һәм ревакцинация. Автошәһәрдә коронавирус инфекциясы таралу белән бәйле эшләр ничек тора? Премьералар яңа театрда, укыту яңа мәктәптә, Яршолда мастеровые рус драма театры һәм белем бирү учреждениесе өчен бина төзелеше тәмамланып килә. Сентябрь аенда берәүләр рольләренә, икенчеләре мәктәп программасын өйрәнер дип планлаштырыла. Берничә атнадан 62-нче мәктәптә төзелеш эшләре тулысынча тәмамланачак. Бу белем бирү учреждениесе Яршолда иң зурысы. Ул күршедәге 42-нче мәктәптә балалар санын киметергә тиеш. Хәзер анда 2400-дән артык малай һәм кыз исәпләнә. Ә яңа мәктәп 1500-дә бер баланы кабул итә алачак. Посмотрел благоустройство прилегающей территории, по которой наши детишки с родителями пойдут 1 сентября на свой первый звонок в новую обновленную школу в 69-м микрорайоне. Также все работы идут по графику, замечаний нет. Все строители, все дорожники работают. Сентябрь айында укучылар парта артына утыра, мәктәп программасын өйрәнә башлаячак. Театрда эшләүчеләр яңа рольләр өйрәнә. Көз көннәләрнең премьералары яңа бинада билгеләнгән. Бирдә дә төзелеш эшләре ахырына якынлаша. Общий объем выполненных работ составляет 86%. Завершается устройство фасада, внутренних инженерных сетей, монтаж витражей. Ведутся отделочные работы благоустройства территории. Строительно-монтажные работы планируется завершить срок до 20 августа. Шулай ук төзүче стадионын һәм Сөембикә проспекты буенча боз сарайын төзекләндерү эшләре дә дәвам итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яршолда белем бирү учреждениеләрен яңа уку елына кабул итү дәвам итә. Ул 25 августка кадәр барачак. Бу вакыт эчендә комиссия бинаның һәм кабинетларның техник торышын, янгын куркынычсызлыгы таләпләрен һәм санитар нормаларны тәэмин итүне, туклануны оештыруны һәм башкаларны тикшерәчәк. Тулырак калдаган материалда. Шолда яңа уку елына әзерлек эшләренең кызган чагы. Роспотребнадзор хезмәткәрләре азык-төлек блокларының капиталь ремонтын бәяләргә, шулай ук файдалануга тапшырыла торган яңа объектларны карарга кирәк. Алар арасында 62-нче мәктәп тә бар, ул үз ишекләрен 1 сентябрьдә ачачак. Везде там будет проводиться лабораторные исследования, и по объективной оценке будет принято соответствующее решение по выдаче санэпидзаключения на дальнейшую эксплуатацию учебных заведений. Быел Яршолда мәктәп парталары артына 70 меңгә якын укучы утырачак һәм 100 меңнән артык сабый балалар бакчаларына йөриячәк. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев белем бирү учреждениеләрен 1 сентябрьгә әзерләүне контрольгә алырга кушты. Это касается и приемки тепла. Обращаю внимание руководителей управления образования, здравоохранения. В первую очередь мы подаем тепло. Сегодня на дворе у нас уже практически середина августа. Через месяц с небольшим, мы обычно в 10-х числах сентября, начинаем уже подавать тепло. Барлык җитешсезлекләрне дә урамда минус түгел, плюс 30 булганда бетерергә кирәк дип билгеләде шәһәр мэры. Яшәешне тәэмин итү объектларын әзерләүгә барлык акчалар да бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. COVID-19 аурулары статистикасы, вакцинация һәм ревакцинация. Пандемия темасы мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә көн тәртибендәге төп темаларның берсе булып кала бирә. Автошәһәрдә коронавирус инфекциясы таралу белән бәйле эшләр ничек торганы турында тулырак хәбәрчебез сюжетында. Пандемия башланганнан бирле Яршолда яңа коронавирус инфекциясының лабораторияда расланган 18294 очрагы теркәлгән. Бу исә республика буенча уртача күрсәткечтән 15-7%-ка кимрәк. Хәзерге вакытта шәһәрдә бер провизор госпиталь, йогышлы авырлар хастаханәсе эшли. Остаются перепрофилированными в городе Набережные Челны 308 коек. На 308 койках госпитализированы 200 человек на сегодняшнее утро. Свободные койки в наличии имеются.
Шәһәрнең баш санитар табибы Илгиз Әрбәриев сүзләренә караганда, соңгы атнада лабораторияда расланган коронавирус инфекциясы артуы күзәтелә. Татарстанда гына түгел, Россиянең кайбер төбәкләрендә дә авыручылар саны арткан. Шуңа бәйле рәвештә ведомство хезмәткәрләре халыкка вакцинация һәм ревакцинация ясау эшләрен оештыруны карый. Шул ук вакытта предприятиеләрне һәм шәһәр яны сәламәтләндерү лагерьларын планнан тыш тикшерүләр дәвам итә. У нас в августе месяце запланировано профвизиты в столовые Звездного, Солнечного, Крылатого, Камаз-Жилбета и в отношении хелф-фуда. И в отношении Солнышка это «Вкус здоровья» на 10 августа, а вот то, что я перечислил, на 9 и на 11 августа. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, соңгы 7 көндә кискен респиратор вирус белән авыру очраклары да арткан. 1 августтан 8-нә кадәр 1378 авыру теркәлгән. Бу узган атна белән чагыштырганда 16,8%-ка күбрәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Табигать самолетлары, елгалар, шәһәр картиналар галереясында үзенчәлекле күргәзмә ачылды. Рәссам кулсыз рәсемнәр ясый, безнең сюжет герое гаҗәеп үҗәтлек һәм бар күңелен биреп искиткеч матур картиналар тудыра. Толырак алдагы материалда. Күргәзмәдә Ренат Мусинның 30-дан артык картинасы тәкъдим ителгән. Уларны куллар белән түгел, үзе уйлап тапкан махсус җайланма ярдәмендә баш хәрәкәтләре белән иҗат итә. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булуга карамастан, аның булмаласы табигатьнең чын матурлыгын күрсәтергә сәләтле. Барыннан да элек ярдәм кулын һәм мотивацияны ул әтиәнисеннән, аеруча әтисеннән ала. Это ему захотелось попробовать. Дай попробуем нарисовать самолет. Я говорю, давай. Но самолет это как? Надо сначала этим клеем или пластилином или чем-нибудь попробовать, а потом уже рисовать на картине. Приобрели машину. И на этой машине мы ездим по всей Татарии. Делаем картинки, вернее, фотографируем, потом превращаем их в то, что сейчас вы видите. Күргәзмәгә килүчеләр рәссам иҗаты белән таныша алдылар. Аларның кайберләре үз тәэсирләре белән дә уртаклашты. Очень удивило на самом деле, потому что, во-первых, глядя на внешний вид, вообще не похоже, что в таком возрасте. И такие картины очень красиво рисуют, вообще здорово. Мастерство его, конечно, я считаю, проявилось прежде всего в его мироощущении. Вот в этом ощущении красок, праздника, нашего мира радостного, несмотря на то, что у человека все-таки есть проблемы со здоровьем. Конечно, удивляет то, что, во-первых, датированные картины 21-22 годом. Это значит, такое большое количество работ было сделано за такой короткий период. Үзенчәлекле рәссамның бу әле соңгы күргәзмәсе түгел. Август айында ял алганнан соң ул тагын яңа үрләр яуларга һәм максатларга ирешү өчен яраткан эшенә керешәчәк. Ренат Мусинның иҗаты белән шәһәр картиналар галереясында танышырга мөмкин. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Автосалон «Автопрогресс» покупает автомобили на выгодных условиях, а также продажа автомобилей в кредит. Наш адрес – проспект Казанский, дом 260. Банк-партнер ПАО «Банк ВТБ». Центр занятости населения приглашает 11 августа с 10 до 12 часов на городскую ярмарку вакансий. Ждем вас в ДК «КамАЗ».